Киңәшмә барышында мөхтәсибәт җитәкчелеге алда торган бурычлар һәм эшләр хакында сөйләде. Имамнарның эшчәнлеге хакында да чыгышлар тыңланды. Безнең мәчетләребездә инде хәзер укулар башланачак, Алла теләсә. Укуларның тәртипләре турында, кемнәр ничек укыта, нинди дәресләр була. Гышр айы. Без инде үзебезнең алган, җыйган малларыбызны, үстергән малларыбызны, мөлкәтләребезне бирә торган, булдырылганча инде мескән факирларны кайгырта торган ай булып тора. Киңәшмәдә катнашучы имамнар һәр чыгышны игътибар белән тыңладылар. Үзләрен кызыксындырган сорауларга җаваплар да алдылар. Дин юлында, дин белгечләре белән очрашу нинди дә булса уңай нәтиҗә бирә. Шулай бит үзебездә аңлашылмаган нинди дә булса җитешсез җирләрне төзәтәбез. Һәм инде үзебезгә кирәкле булган эшләрне төзәтеп, үзебезгә инде җыйнап дигәндә белеп китәргә инде бик уңайлы очрашу. Киңәшле эш таркалмас ди халык мәкале. Имамнарыбыз да әлеге әйтемгә тугры калып, һәр эшне киңәшләшеп һәм аңлашып башкара. Һәрвакыт дин юлында башкарылучы эшләр шулай уртага салып сөйләшенә. Фикерләр һәм максатлар бер булганда, башкарылган эшнең нәтиҗәсе дә уңай була. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.